Абый, сезнең дә бабагыз мулла хәзрәт булган диләр, бу шуннан да шулаймы? Әйе, Резидә, нәкъ шулай. Мин инде аның үзен хәтерләмим, сөйләүләре буенча анда исемдә калган. Аның шул указлы мулла булуы белән мин бик горурланам. Менә бит, субханалла. Бик зәвыклы кеше булган. Әйе, димәк, зәвык сезгә бабагыздан килгән. Бу турыда без тулырак сөйләшербез тапшыруыбыз барышында. Хөрмәтле кунаклар, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен башлый. Бүген бездә кунакта Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты, Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры артисты Зөфәр абый Харисов. Бабагыз турында сөйләшүне дәвам итик әле. Әйткәнемчә, ул шул казлы мулла булган, бик шоян кеше булган. Шул миңа бәлки чагыннан ук әйтәләр, чөнки миндә минем әйтеп куйган сүземнән көләләр иде инде. Мин үзем аны кызык дип тапмасам да, әгәрчә шул кире күршеләр, каз бәпкәсе сакланганда шул күрше әбиләр, бигрәк бабаң ашагансың шундый җүртеллесең дип әйтәләр миңа. Димәк, бу Харис бабага сез хәзер аның фамилиясын йөртәсез, аның исеменнән? Безнең фамилиябез Иликов булган. Илик бабайдан килә. Ләкин әти партбилетын югарту сәбәпле, шул партбилетын, яңа партбилет алганда, әтисенең исемен, фамилиясын алган, шуңа күрә. Субханалла. Ә сез шул Харисмулла малайы, Назим малайларыбыз. Әйе, әйе. Аңлашылды. Тик сез шулай да театр артисты булырга хыялланмагансыз икән бит. Балет театры артисты булырга хыяллангансыз. Менә хыялыгызның бик үк тормышка ашырып бетмәгән дип әйтеп тә булмый, башкача тормышка ашырылуы. Нигәдер бу үземә дә бик сәер хәл. Чөнки авылда ул заманда телевизорда булмаган заманда, телевизор әле мине белә башлагач кына, үземне белә башлаган, мәктәптә укый башлагач кына авылда бер ике телевизор барлыкка килде. Шуннан да буклаен килгәнсең күңелегезгә мондай бер. Белмим, нигә киләдер иде, библиотекага алдыралар иде, музыкальный жизнь дигән журнал. Белмим, шуннан күреп, менә шуннан үзеннән үзе бүйгә хирислеген бар иде, бейдерим инде, үземнән үзем 8-нче класста укыганда класташларымны җыеп, шуларга җитәкче булып, шуларга биюләр өйрәтеп, шул телевизордан карап, шул музыкальный жизнь журналын алдыра идем. Мои Плисецкийларын, Владимир Васильевларын барысын да белә идем, Анна Павловларын барысын да белә идем. Инде хәбәрдар идем. Ни каян килгәндер белмим, авыл малаена станокның балетның ни икәнен белмәгән балет артисты булу хыялы. Ә нәтиҗәдә ни өчен театр артисты булып киттегез? Ни өчен хыялыгызны тормышка ашыра алмадыгыз? Кая әйткәнемчә, балет артистына бит 5-нче класстан укый башлыйлар, әлбәттә, бик иртә башлыйлар, әйе. Мин аны бию белән шөгырьләндем, институтта укый башлагачтан да. Безнең, минем бу театрга кирип китүемә институт культураны мәдәният институтыннан практика үтәргә кайттылар безгә Илдус фамилиясын оныттым менә. Яра мөһим түгел. Аннан Зөлхия ханым бүген Салават Миңнехановның әнисе Зөлхия, ул безнең мөслимнеке, ул дипломный спектаклен куярга кайтты. Алар мине үгетләделәр. Мин театраль мөшелшыга барырмын дип уйлап утыра идем. Чөнки театр сәнгате инде ул балет та, онда бию дә, онда җыр да, онда сөйләм дә, онда фокус да. Бул бүтән сәнгатьне үз эченә алган, шуңа күрә мин монда театр үлчәсенә кергән булсам, мин бүтән хыялларымны бер юлы тормышка ашыра идем инде. Шуңа күрә. Тик шулай да Казанга укырга кергәч, сагынып, туган илне сагынып, мәйне. Укырга кергән җәле 8-нче классны бетергәч, мине бер художество училищега укырга кергә җыенган Тахир исемле абыйга йөртеп җибәрделәр. Ул мине парасы җирмә инде минем ул абыем Баян училищедә укыды, шуның белән бергә укыган Казан җегетенең әнисенә адрес буенча проспект Ибрагимова да адрес буенча кине китереп куйды. Калдырып китте, төнлә самолет белән төшкән идек.
Икенче көнне бу Чапайны мен аңнатты, нишек итеп Гоголь урамына барырга. Мен шу троллейбуска утырып, үз эшкә киттем. Мен киттем театральным училищега, күшкә тоттым. Әле троллейбус артыннан шуннан театральным училищені таптым. Теге төп зданиесінің қырында бар бит анда, ике этажлы здание, шунда кірдім. Шуның терезе буйында, коридорның терезе буйында басып тұрдым. Бір 15 минут тұрғанмын екен, хәтерләмейм. Ауыл искә төште дә, акырып җыларга тотындым. Сабырлык атызармыш. Да кайтып киттегезме? Шуннан соң театрдан шилсенән чыгып, Горки урамындагы троллейбус остановкасын, троллейбус артыннан чаптым. Остановкага хәтле белмим, ки остановка сыймады икән. Шулай итеп кайтып утырдым подъезд төбендә. Марҗапаның эштән кайтканын көтеп. Шуннан мен илтеп куйыгыз, шул ук кичне аэропортка илтеп куйды, ул билет булмады. Икенче көнне генә кич белән генә төштем. Бүгілмеге, бүгілмеден Ознақайға, Ознақайдан Мүстимге автобуспен қайтып. Мүстимнен почти атқа отырып, жаяу қайттым, машиналарға отырып, жаяу қайттым бат білен деген секілді. Күшке қайтып жеттім, бая бір қояда шықмайм деп. Шуннан башланған іш бұл. Негіз сізді барбір кире барға үгітлеген мекенде, нендей сөздер тапты ол? Оны бітіргәшті нейді, мен шол оларының не болды, шол зілхиялар мені өтілерділер енді. Театральный училищеға сен бір қашандасың түгіл, сен башта мәдениет институтына шол театр бөлігіне кіріп қара, кір алмасаң, оның театральный училищеға барысын деп, мені алдылар шолай. Ұлашылды. Мені шуннан сыңды әлі қайтам, сағынам, әнке қайтам мен деп жылап етті, мені қайтырым мен сеңа, біздің әне бек қара кішейді мәрхім Шулай етіп, бүгінгі сенге қатылы. Өкінішке қалмағандыр? Йоқ. Бірінен де өкін. Мен яңадан туа тұрған болса, шушы профессионалық сайлар едім. Мен ішім білен бек қанағат, сен оны білесің. Сіз қазір неше ел театрда? 37 ел. Субханалла. 37 ел театрда. Қазір енді. Кетәрім қатты ешәмелі. Субханалла, Зүфәр абай, тағы шуның қатты ол кішілерге ұйысын. Амин. Ұзақ кешілерге ұйысын. Рәхәтләніп ішілем, яратып ішілем. Тәмен біліп, жауаплылық білем. Жетмей мен, хамам жетмей мен, рөлдер жетмей мен. Шулай бұрға тиіштір бетінде, ижат күшісі бір қошанын тұқталарға Мені сізнің ролләріңіз көбісінше, түрлі ролләріңіз бар. Лирик роллер де бар, комик роллер де бар. Әтұрмыш тазы Фәрхарисов, ол нендей, ол романтик ма? Кім білі енді, қиялы енді. Қиялы кіші мен, қиялы кіші. Қислі бүкі. Қислі бүкі. Бізел ғайнының ұшылайды, мен қислі бүкі сен жұмыр апеді. Бәлкі бұл сұрауыны тұрмыш іптәшіңіз Раушан Япаға беру табиғират табылған болыр еді. Лекен шулайда Раушан Япа сізіні романтик болғаныңыз үшін жүнде, қислі бүкі болғаныңыз үшін ярадды мекен. Шулайдыр енді артист кеші нәрсе білендір олдырған мұндыр. Сізінде уақытта артист болу үшін? Ол да мен Нәрсесі білен олдырғандыр енді, бірінші көрі білен, олар іптәш қызы білен келділер, Апшейтияға бірге әшті тұрған. Оның білен бірге әшті тұрған жегіт білен тұрайдым мен. Вертолет заводының Апшейтиясында. Шуның яңына келгенлер, көзім шулай құршанияға түшті, шуңнан бірілі. Алып қалдым. 35 ел бірген. Сіз ол уақыттайын да әртіс болып ішлейдіңіз? Әй, әртіс болып ішлейдірейм. Ол білмей әлі сіз нәрсіз боларақ? Йоқ. Білмейді. Шыннан біліп алдыңыз, Фәрхарисовтың кім екен? Фәрхарисовтың кім екен? Мен аны бірінші тапқыр, бірінші свидания опера театрына концерт қап бардым 9 майға. Правительственный концерт. Анда да ла. Анда да опера театра. Балет дегеннен Эльмир Низамовның Қарапулат? Қарапулат, Ренат Харис либреттесінде жазылған Қарапулат операсында мені өнерге тұры келді. Әлі жырларға да тұры келді. Шыңа көретігі менім тұрмышқа ашты деп ойлайым. Шынки ол спектакліні тігі Владимир Васильев та қорады, онда балет элементлары да бар еді. Шыңа көре балетта веймесем де, бары бір опера балет театры операсында ойнарға тұры келді әлхімді. Демек қиялығыз тұрмышқа ашты. Қиялың тұрмышқа ашты, түгерек. Түгерек, бақытығыз сиярар, Аллаға шүкір. Дин елына, динге келгеніңізге қазір неше ел, Зүфәр абай? Неше ел екенін
Белмим инде күптән. Мин институтны бетергәчтен бер ел Гаяхан Әлмәт театрында эшләдем дә, Әлмәт театрына мине алып киттеләр армияга. Армияда эләктек без шул югары уку йортлары бетергән 15 татар егете, бер урыс егете бар иде инде. Бүгенге көндә Татарстанның баш казые, бер башта яшәп ятучы Җәлил хәзрәт белән бергә хезмәт иттем мин армияда. Менә шуннан мөгаен инде әтинең әтисе Харис мулла белән салынган булгандыр инде миңа. Артист кеше шулай ук ни бит инде ул. Вагыз сөйләүче. Сәхнәдән башка төрлерәк, ләкин вагыз сөйләүче кеше. Барыбер халыкка ниндидер тәрбия бирүче дип. Чөнки без сәхнәдән торып шулай бездә үгет нәсихәт бирәбез. Шулай да нәсихәт бирәбез. Бөтен дин әһелләре дә безнең һөнәрне, ягъни театр артисты һөнәрен энә бетерми кайбер. Ну шулайдыр, сүздә юк. Ләкин сез үзегез ничек карыйсыз? Ул заманда мин бу мәсьәләдә мин Найлави белән күп тапкырлар сөйләшкәнем бар. Без бит начарлык кылмыйбыз дип аңлата иде. Шулай ук менә нәсихәт, үгет нәсихәт сөйлибез, тәрбиялибез. Хәтта шул начар кешеләр менә сакта алай булмагыз дип әйтәбез бит. Шушылай булагыз дип өйрәтмибез. Шулай булмагыз. Бу начарлык калып бара дигән барыбер ниндидер тәрбия бирә бит инде спектакльләр. Халык үзенә ниндидер тәрбия алырга тиеш. Халык менә шул Җәлил хәзрәт шул бабам белән гимнар буенча салынган бер Җәлил хәзрәт белән дә йөргәндер ул шунда стройда йөргәндә дә намазларында укып йөрде инде. Ләкин тиз генә килмәдем әле мин аңа. Аннан соң икенче тәргеш бугаен булгандыр теге Нурмөхәммәт Хисамовның Юсуф Зөләйхасында Юсуфның әтисе Якуб роле миңа бик зур. Сезгә ул Тантана театраль премиясын алып килгәндә. Әйе, миңа Тантана премиясын да алып бирде ул Якуб. Аннан соң бик күп әйберләргә бөтенләй башка күзлектән, бөтенләй башка яктан карарга миңа бик зур ярдәм булды ул рольнең. Тормышымны үзгәртергә дип әйтергә кирәк. Менә образның минем тормышымны үзгәртүдә ни дәрәҗәдә тәэсире дип саныйм инде мин. Сфарабы әңгәмәбезне даими сәхифәбезгә бүлеп торыйк әле, аннан соң дәвам итәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллаһ Тәгалә һәм Расулыбыз саллаллаһу алейһи ва сәллям безгә һәр вакытта да күршеләргә хәйерле мөнәсәбәттә булыгыз дип васыят итеп калдырган иде. Күршеләргә нинди мөнәсәбәттә булырга тиеш без дип сорыйлар инде күп кешелек халык сорый. Әмма Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең бик матур сүзе бар. Күршеләрегезгә, әниләрегезгә караган кебек, әниләрегезне хөрмәт иткән кебек, хөрмәт итегез дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Ягъни Аллаһ Тәгалә шуның белән Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә безгә шушы хәбәрне биреп күрсәтә күршеләрнең дәрәҗәсен. Менә яныңда ике яктан да суннан улдан булган күршеләр бөтенесе синең күршеләрең. Сәфәрдә булган кешеләрдә менә бер сәфәргә чыгасың, берәр дустың беләнме анда яки чит кешедә булырга мөмкин. Алар да синең күршеләрең. Алар белән бер ай булырга мөмкинсең, командировка. Алар да синең күршеләрең. Алар белән дә хәйерле мөнәсәбәттә булырга тырышыгыз иде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Һәм инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең тагын бер шундый матур сүзе бар. «Ин кунтум туминуна билляхи вәл яумил ахир фәл юкрим джарахум». Әгәр дә кыямәт көненә һәм Аллаһ Тәгаләгә ышанасыз икән, мөселман икәнсез, күршегезне хөрмәт итегез диде. Күршегеңне рәнҗетсәң, Аллаһ Тәгалә синең изгелекләреңне, хәйерле гамәлләреңне кабул итмәй. Аллаһ сакласын. Менә Әбу Ханифа радиллаһу анһу тормышында, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең үзенең тормышында да күпме шундый хәл булган. Бер яһуди кешесе Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең өй янында кирип пишрак ташып китә торган булган. Ул аның күршесе. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм беркайчан да аңа начарлык белән җавап бирмәде. Бу пишракны алып кире бирмәде. Киресенчә барып шушы махсус урынга ташлап китәдер дип Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Әмма көннәрдән бер көнне мусор юк. Шүплек килмәде. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм борчылып бу яһудның өенә керә.
Не болды сеңа, нишәп мусорны ташламыйсың, ха, нишәп кая сенің шүплекләрің деп әйтәйін. Сен шуның өчен килдің менә ди. Йок, мин синең хәлеңне белергә килдем. Нәрсә булды микән ди, шүплекләр күрмәгәч ди. Аптырап киттем, бер нәрсә булды микән сеңа ди. Әйе, минем хәлем бик авыр, үлем ястыгында ятадыр ди. Хам ул әйтә, шул кадәр әшәклек эшләгәннән соң да син миңа хәлеңне белергә килдеңме ди. Әйе, мин аптырап киттем. Шүплек булмагач ди. Сезнең дин бигрәк тә күркәм икән ди. Ла илаха илляллаһ Мухаммад расулла дип иман китерә. Аллаһ Тәгаләгә үзенең ышанышын белдерә, иманын белдерә. Хәм шулай торып дөнья куя. Әнә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзенең мисалы белән күрсәтте, ничек итеп күршеләрне хөрмәт итәргә кирәк. Нашарлык белән беркайчан да җиңеп булмый. Нашарлыкка яхшылык белән җавап бирегез ди Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә. Коръәндә Аллаһ Тәгалә Ниса сүрәсендә 36-нчы аятендә әйтә безгә. Күршегә ихтирам булу турында. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт кылыгыз һәм аңа ширек китермәгез, тиңдәш китермәгез. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا Ата-анасына хәерле мөнәсәбәттә булсыннар ди Аллаһ Тәгалә. وَذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ Мескеннәргә, фақирләргә, ятимнәргә якын булган әйтергә кирәк кардәшләргә кем соң ул якын кардәшләр? Туганнар инде. Һәм ваҗари зил курба ва жарил джунуби. Һәм күршеләрең якын булган кардәш булган күршеләреңә һәм кардәш булмаган күршеләреңә дә хәерле мөнәсәбәттә булыгыз ди Аллаһ Тәгалә. Менә бу безгә Аллаһ Тәгаләнең васыяты. Мөселман кешесе һәр вакытта да үзенең гамәле белән кем булырга тиеш? Өндәүче булырга тиеш. Ягъни сүз белән генә түгел, ә гамәл белән син чакырырга тиеш. Сиңа кеше карап, карале ислам дине нинди күргән икән дип. Ә хәзер ничек мөселманнарга карап, карале бу ислам дине нинди, карале син бу мөселманнарны дип безне сүгәләр. Без исламны нашар яктан күрсәтәбез икән, ислам турында да шулай уйлаячаклар. Мөселманнарда шул җөмләгә керә башлый. Хөрмәтле тамашачылар, Хызыр ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен дәвам итә. Бүген студиябездә кунакта Татарстанның халык Россиянең атказанган артисты Зөфәр абый Харисов. Зөфәр абый, менә мин сезне бик якыннан бергән кеше буларак, сезнең юмор хисе көчлелеген бик яхшы беләм. Шушы юмор, юмор хисе сезгә яшәргә ярдәм итәме? Ничек менә шулай динне дә, иҗатны да, гаиләне дә бергә алып барып була икән ул. Менә юмор хисе нәрсә бирәсен тормышыгызда? Менә бая өзелеп калган фикеремне дәвам итеп, бер нәрсә әйтим әле, минем тагын бер зур бәхетем. Безнең театрның төп хуҗаны Сыртдин дип әйтик инде. Үзе дә тормышта да бик юморы, юморлы, бик шаян шук кеше Наилә бай Шәйхетдинов белән бер грим бүлмәсендә өстәлләребездә, урыннарыбыздә янәшә булып торуда миңа бик зур йогынты ясады дип уйлыйм мин. Дингә кереп китүемә дә һәм шулай ук тормышка карашка да. Найла бәби беләсең, Резидә, бик җүртелле кеше иде. Аның һәр нәрсәгә ул теге ачуланып нитилендер кисәтү ясаганда да аны бер кашанда ачуланганы булмады. Ниндидер менә үзенең лашманнарыннан ниндидер мисаллар китерә иде бит ул. Гел кызык итеп. Менә шул шуның яшәү рәвеше дә мәгаен мин башта алай ук ни мин бик җитди кеше бит. Карап торуга гына. Әйе. Менә хәтта син дә белмисең. Мин үзем бик җитди кеше. Шул теге бик җитди кеше. Мин ниндидер каршылыкларны үтеп, менә шулай шуны күрсәтмәс өчен
Шулай дип, һәм менә Наил абый белән аралашуым миңа тормышымны үзгәртергә, бүтәне башка якларга карарга, яши-яши, ничектер ничегрәк, җиңелрәк яшәргә икәнлеген күрсәткән бер зур мисал булды ул Наил абый миңа. Шуңа күрә тормышка шулай җиңел карарга кирәк икән, авыр әйтеп карарга кирәкме аны? Бер кашанда үпкәләргә ярамый икән. Үпкәләү, үпкәләү кешене шул хәтле авырсын буза. Ул аны хәсрәткә батыра, кайгыга төшерә, ниндидер баш кирәкмәгән уйлар уйлата. Ә шуны җиңел генә шаян ниндидер бер шаяруга борып җибәрсәң, шул хәтле үзеңә дә рәхәт, һәм тирәй сине сине тирәйендәге кешеләргә дә рәхәт була. Һәм син минем менә шушы тирәйенгә җиңел генә каравымның вакытына туры килеп эшли башладың, шуңа күрә. Шәхсән менә элек шулай, менә кешенең үзгәрүе, тормышка карашы үзгәртүе, менә шушы кешеләр белән дә һәм дингә килү белән дә. Дин бит шулай ук кешеләргә ачуланырга, үпкәләргә ярамый. Дип әйтә инде, көнчелек бик, ул бит инде бик начар гадәт инде. Әлбәттә, кешене ашый торган. Кешене ашый торган, кешене içтән бетерә торган курт. Ямсыз күренеш. Әйе. Тик шулай да тормышта күңелсезлеккә төшкән мизгелләр була бит инде. Анда була белмичә ансыз гына бу тормышта. Бигрәк тә андый вакытта сезне нәрсә коткара? Менә шу әлеге дә баягы шушы дингә килү, тынычлану, шул дугалар, намаз, ала барса да ниндидер тынычлык бирәләр, ниндидер рәхәтлек бирәләр. Демәк, дуа сезнең Әйе, тормышымда бик зур урын ала, хәзерге сөкендә бик зур урын ала. Белгән булсам, иртәрәк тә килгән булар идем дигән фикерләр. Ну, ләкин бер кашанда соң түгел диләр инде, бер кашанда соң түгел, тәүбәгә килү. Ә иртәрәк килергә нәрсә комачаулады икән? Белмим, сәгате җитмәгәндер. Барысы да Аллаһ Тәгалә кулында. Тик шулай да Аллаһ Тәгалә кулында дип кенә утырып булмый бит. Юк, булмый, булмый. Юк, дингә килүдә ул бик зур хезмәт, бик зур үзгәреш, бик зур үзеңне, үзеңне үзгәртүдә бик зур хезмәт сорый торган әйбер. Алай җиңел генә бирелмәй ул. Раз менә дингә кереп китим әле дип уйлап кына аны эшләп булмый. Бик зур әйберләрдән ваз кичәргә туры килә. Бик зур үзгәрешләр кичәргә туры килә. Бик тырыш хезмәт ул, хезмәт. Һәм ул сезгә генә түгел, якыннарыгызга да тәэсир итә бит. Әлбәттә, әлбәттә. Аларда, аларның да карашлары үзгәрә башлый. Миңа булган карашлары, тормышка булган карашлары үзгәрә башлый. Рушани апа сезне кабул итә алдымы шундый динле килеш? Әллә сезгә ияреп үзе дә дингә килдеме? Әле килеп җитәлмәде, ләкин ул минем карарымны хөрмәт итә һәм аңа теге нитеп карамый инде. Гаеп итеп? Гаеп итеп карамый, әйе. Аңлап карый, аңлый. Күп әйберләрне теге үзеңне ваз кичтерергә кирәк. Һәр вакыт биш вакыт намазны бит укыр өчен тоже каяндыр Күчтә вакыт табарга кирәк. Шундый стремительно барганда. Күп кеше бәлки шуңа. Ялкаулык та көчле бит инде ничә ел. Хәзер 60 ел, 50 ничә ел укымада, и вдруг намазга басып намаз укый башла. Әйе. Эшне дә барырга кирәк, намаз гына укып торга да дөрес түгел бит. Тормышында алып барырга кирәк. Әлбәттә. Нарушаң апа турында да сөйли башладык тормыш иптәшегез. Тормыш иптәшләренә кагылышлы шундый бер хәдис бар. Бу дөньяда бар нәрсәне дә булдырып була. Булдырылырга мөмкин булганның иң яхшысы ул тәүфиклы хатын, ә кызлар өчен ул тәүфиклы сине яраткан һәм син яраткан ир дигән. Рәушани ападан уңдыгызмы сез, Зөфәр абый? Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Мин бик разыймын аннан. Чөнки әгәр дә ул булмаса, ике бала белән Күчмә театр артистын 12 айның 8 айын гастрольдә йөргән артистка түзеп яшәмәсә, ничек булыр иде? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, аның ярдәме белән мин театрда эшли алдым. Ул минем
таянышым булды. Аңлады, аңлый белде. Авыр булгандыр, әлбәттә, авыр булгандыр. Сабыр, сабыр ул, сабыр. Теге шәбәләнеп, акырып-бакырып ала йөри торган кеше түгел ул. Бик сабыр, бик сабыр. Шуңа күрә беренче күрүемдә үк бу минеке булырга тиеш дигән уй Ходай Тәгаләдән бирелгән уй булгандыр инде ул. Минем ярдәм дип гән уй булгандыр. Тормышта төрле хәлләр була инде, әлбәттә, ул заманда бит инде, яшьлек заманында совет чыры балалары барса да булды бит инде. Фәнисәрен булды инде, бар да булды, агы да, карасы да, күп мишәшәкләр үстердек йөрәгем ярасында дигән шикелле. Барсында үттек, барсында үттек яшьлек елларының тормышының. Ләкин менә ул ике баланы тәрбияләп, әлхәмдүлилләһ, шөкер, бик инсафлы, бик тәртипле балаларым. Әйе, бүгенге көндә аныклар тәрбиялибез, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Аны да насыйп итте Ходай Тәгалә. Әйе, хатыныгыз нәрсәләрдә сыйлыйсың, шул турында да сөйләгез әле. Үзегез нәрсәләр яратасыз? Бик ярата белә, пешерене белә, бөтен нәрсәне дә пешерә белә. Әлхәмдүлилләһ, шөкер. Ну инде, ну инде. Әлбәттә инде теге гастрольләрдән кайткан араларда ул эшләде, мин бит инде өйдә утырадым, репетициялар булмаганда өйдә. Аның кыштан кайтканын көтеп аш утырып булмый бит, мин шуңа күрә шилкамын, без эшләп өйрәндек. Без эшне бүлеп өйрәндек инде, кызны. Юк, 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 андый бер булмады. Без 5 ир бала, 1 кыз бала үстек, шуңа күрә безнең әни безнең теге сугыш елларында Горкида торып чыгару сәбәпле артрит иде куллары. Кен без шуңа күрә без сыер да саудык, ошарга да пешердек, идәнне дә җыдык. Шуңа бер эштән дә шәй катмадык. Шуңа күрә мин пешерә дә беләм, идән дә җыя беләм. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, хәерле сәгатьтә тапшыруын дәвам итәбез. Студиядә мин Ризда Сәләхова һәм кунагыбыз Зөфәр Харисов. Зөфәр абый, бүгенгесе көндә иң зур ачыш сезнең өчен нәрсә булды? Бәлки гаҗәпләндергән нәрсә булгандыр, менә соңгы арада гына. Соңгы арада булмаса, гомер буена. Иң зур ачыш, әлхәмдүлилләһ, шөкер, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән мәдрәсәдә укыйм. Әйе, инде әкрен-әкрен генә булса да Коръән укый башладым. Шул Коръәндә бөтен адәм баласының яшәеше, ничек яшәргә тиеше, ничек булырга тиеш, дөнья ничек корылган, бөтен мәсьәләләрдә корылган, әллә кайда барып йөрисе юк, шуны гына өйрәнеп укып, шул кушканча шуны үтәп яшәсәң, шундый зур могҗиза икән. Шул хәрефләрне уку шундый рәхәтлек бирә. Менә хәзер дә шуны сөйләгәндә күңелем тулып китте, кара әле. Димәк, сезнең өчен бик зур могҗиза бу, бик зур могҗиза. Әлхәмдүлилләһ, шөкер, шундый мөмкинлек бирде Аллаһ Тәгалә миңа да. Субханалла, ярый. Коръән укый башлады. Уңышлар, җиңеллекләр бирсен сезгә Ходай шушы эшегездә дә. Тәүфиклы итеп яшәр өчен иң яхшы киңәш адәм баласына нинди киңәш? Кеше булып яшәргә, кеше булып туйгансың икән, сиңа гомер биргәннәр икән, кеше рәнҗетмичә, кеше хакына кермичә, кеше хакын хаклап, кешене хөрмәт итеп, гомумән бик зур, бик матур, Ходай Тәгалә аны бөтен кешегә дә бирәдер, ярату хисе. Менә шушы ярату, чын мәгънәсендә ярату, тормышны ярату, кешеләрне ярату, балаларыңны ярату, хатыныңны ярату, эшеңне ярату. Менә шундый матурлык туйдыра, шушы хәтле рәхәтлек бирә торган бөек хис икән ул ярату. Менә ансында яши-яши генә аңнисың киләсең шул үзаклыңа. Яратуның нәрсә икәнен, мәхәббәтнең нәрсә икәнен татырга телисез. Әйе, татып карарга насыйп булсын. Насыйп булсын, әйе.
Амин. Бик рәхәт, яшәүе дә рәхәт, шуны белгән, аңлаган, менә үз акылың белән, үз башың белән барып җитеп аңлаган кеше өчен бик зур бәхет, Ходайдан бик зур бүләк, тагын бик зур бүләк дип уйлыйм мин яратуны. Сез ярата беләсез. Дип уйлыйм инде үземчә. Башкалар әйтсен, ну үзем шулай, шулай тоям, үзем шулай, үземчә беләм, шулайдыр дип уйлыйм. Зафар абый, менә театрда инде ничә дистә еллар уйналган, инде 100-гә якын образ уйналгандыр миңа калса, шулай бит? Төгәл саны бармы аның? Хәтерләмисезме? 100-дән артык инде баш, теге бәләкәйләре, зурлары белән бергә, әйе. Тик шулай да уйналмаган роль, менә күңелдә калган роль бармы? Эх, менә моны бирмәделәр миңа менә яшерәк чагымда дип. Яисә, бәлки хыялланган ролегез бардыр, өлкәнәйгәч уйнарга хыялланган. Алай теге конкретно гына, конкрет ничек була татарча? Төгәл генә. Алай төгәл генә әйткән ролем юк, менә шушы Яхуб кебек шундый фәлсәфи, тирән мәгънәле. Сүнгән йолдызлардагы мәгдүм роленә кызыган кенә яратлар. Ул инде калды минем хыялымда, ул минем хыялымда калды. Әле менә беренче куелыштында сорап та йөргән им, яшең узган дип. Югыйсә Фәһим, Фәһим Сиддиков миннән олырак, ләкин аны миңа бирмәделәр. Мәгдүм, әйе, калды минем. Насыйп булмаган инде, ә киләчәктә? Киләчәктә менә шул әйтәм бит. Мәгънәле, шундый фәлсәфи, король лир кебегрәк шундый рольләр. Насыйп булсын, Алла бирсә. Бик сагынам әле менә мөгаен тагын яңадан яңартырбыз Шекспирның Гамлетын көтеп торам. Әйе, Гамлетта сез бик күркәм ата ролен, минем әтием, сез шулай бит, Полоний образында. Полоний образын бик уңышлы булып чыкты дип уйлыйм. Әйе. Аның өчен дә бик рәхмәтле Рәшнулла Галиевичка. Йосыф Якуб өчен дә бик рәхмәтлемен. Булган икән, булган икән, ләкин менә нәфсе дигән әйбер бит. Артист кешенең шул бер нәфсесе бар, уйнап туеп булмый. Тагын унисе килә, тагын да унисе килә. Һәм бер кайчан да туймаса инде. Әйе, туярга язмасын дип уйлыйм. Туярга язмасын. Эшләп торырга язсын бер шулай. Шулай, амин. Туйдыңмы, туктадың дигән сүз инде. Безнең теге театрда артист булып эшләүебез нең Аллаһ Тәгалә кулында инде, ул безне без аның хөкемендә, без дөрес эшләгәнбезме, дөрес эшләмәгәнбезме, аңа җавап бирәбез инде. Ул гына хөкемдар бу мәсьәләдә. Безне хөкем итәргә һәм безнең кешеләрне хөкем итәргә хакыбыз юк. Юк, юк. Барысы да Аллаһ Тәгалә кулында, ул күрә. Дөресен дә белеп кылганны, белми кылганны. Алтын сүзләр. Әйе, шуңа күрә гөнаһлардан ерак, шундый яманнардан, яман эшләрдән тыйылып яшәргә язсыннарыбызга. Амин, амин. Зөфәр абый, бүген килүегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт, бик матур исеме дә шундый Хызур дип аталган. Рәхмәт. Шулай каналыбыз киләчәктә дә әйбәт кенә эшләп килсен. Дәвамлы булсын, гомерле булсын, әйе, халкыбызга хезмәт итәргә шушы мәсьәләдә бик зур мәсьәләдә нәрсәләр кузгата торган тапшырулар насыйп булсын. Амин, рәхмәт. Озын гомерле булсын канал. Амин, амин. Тамашачыларыбызга безнең тапшыруларыбызны карап хызурланырга, файдалы мәгълүматлар табырга язсын. Рәхмәт сезгә, рәхмәт әйтеп саубуллашабыз Зөфәр абый. Тагын хызурда очрашырга язсын безгә. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуху. Хөрмәтле тамашачылар, бүген бездә кунакта Тинчурин театры артисты, Россия Федерациясының атказанган Татарстанның халык артисты, күпләрнең яраткан артисты Зөфәр абый Харисов булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр исән-имин булыгыз.